из территории Афганистана, поэтому этот день считается, как сказать, день памяти тех, которые прошли дорогу в Афганистан. Знаете, что с нашего района более 250 юношей были призваны из родов военного комиссариата города Закаева. Вы знаете, что даже эти все ребята когда-то были тоже в вашем возрасте, что когда-то они ходили по этим школам, также они учились здесь, также росли. Здесь сегодня присутствуют родители тех мальчиков, юношей, тогда еще назывались. Но в то время, когда они выросли и были призваны, хочется обратиться к вам, ребята. Вы должны знать историю своего города, историю своего района. Знать всех тех мужчин, тех людей нашего района, которые достигли больших высот. Bu mektepni tamamlab chiqqanlar orasida professorlar bor, fen ishliklilari bor. Bu mektepni tamamlab chiqqanlar orasida generallar bor. Bu mektepni tamamlab chiqqanlar orasida giroy bor. Күрәсезме нинди кешеләр? Менә шушы кешеләрне тәрбияләүдә безнең менә шушы әтиләр, әниләр белән берлектә безнең укытучыларыбызның да өлеше бар дип әйтәсем килә. Менә безнең Гадилә Мәсгутовна утыра. Үзебезнең ветераныбыз, ветеран да дип әйтәсе килмәй, ул безнең белән бүгенге көндә. Ул күп еллар шушы мәктәпне җитәкләгән, шушы мәктәптә математика укыткан, фәннең нечкәлекләренә төшендергән шушы укытучыбыз. Ул геройны тәрбияләгән укытучы. Ул башка шушындагы солдатларны, башка бүтән кешеләрне тәрбияләгән үзенең бүтән коллективы белән. Манда иң укытучылар эшләде. Мин не в обиду другим учителям другой школы, но эта школа всегда была у нас кузницем кадров. Менә карасак, безнең инде комиссар абыйыбыз әйтеп китте, 538 солдатыбыз бүген төрле кайнар нокталарда служить итте. Хезмәт иттеләр. Үзләренең приказлары, үзләренең антларына тугры булып калдылар. Һәм шушыларның 20-се шушы мәктәпне тамамлаган укучылар. Кызганычка каршы безнең менә 2 улы геройыбыз дип әйтик инде. Берсе инде аның Латыпов Фаяз белән Гилфанов Фаяз. Фәнис шушы мәктәпнең мәңгелек укучылары булып калдылар. Аларга багышлап инде без стенд ачтык, агаларга багышлап мемориаль такта да булдырды. Һәм менә мин бик улы рәхмәтем белән укытучылар коллективына, балалар коллективына тагын бер кат улы итеп рәхмәт әйтәсем килә. Менә Гилфанов Фәнискә багышлап узган ел инде без бик матур итеп бөтен республика күләмендә конференция оештырган идек шушы мәктәп базасында. Бу ел инде менә яңа старт бирәбез, үзебезнең инде Фаязга, Латыпов Фаяз истәлегенә багышлап ел сайын үткәребез дип без планлаштырабыз менә шушы шахмат ярышлары. Бүген инде шахмат ярышларына районыбызның бүтән мәктәпләреннән килде балалар. Безнең бүген шахмат уже приоритетка әйләнеп китте. Безнең шахмат 2нче елга учебный программага керәчәк. Чыннан да шахматның роле бүгенге көндә башка спортлар белән бер рәттән аның роле бүгенге көндә бик баланың үсешенә, кешенең үсешенә, үсеш дәрәҗәсен арттыру өчен ул бик зур, мөһим роль уйный бүгенге көндә. Право вручить знак принадлежности к общественно-патриотическому движению «Юнармия» предоставляется действующим активистам движения «Юнармия». Гости, с огромной радостью и с нескрываемой гордостью мы приветствуем вас в стенах нашей родной школы и надеемся,
что сегодняшняя встреча останется в ваших сердцах. Сегодня мы проводим шахматный турнир имени Латыпова Фаяза Мазгаровича, который век наперекор столетиям живет и здравствует мудрейшая игра. И каждый день азартная планета, дыхание затаив, твердит «пора». Hayırlı gün, hürmetli qonaqlar, o'qituvchilar, o'quvchilar. Bugun bizda bayram. Maktabimizning chiqarilish sinfi o'quvchisi Afg'onchi Latipov Foyaz istaligine bag'ishlangan shaxmat turniri. Shaxmat bek qiziqli o'yin. Chetga yo'nalmasing o'yin. Ig'tiborli, tuzim bo'lsang, jinglarga jigim. О россиянах, исполнявших свой служебный долг за пределами нашего Отечества. Среди них, как уже говорили, и два наших выпускника — Латыпов Фаяз, Ельфанов Фанис, которые посмертно награждены орденом Красной Звезды. И еще Ильяс Дауди, наша гордость. Он герой России, а еще он является членом Союза писателей России. Его книга «В круге кандалузском» удостоена на соискание Нобелевской премии по литературе 2021 года. Ильяс подарил мне свою книгу, но мне хочется поделиться своим подарком со своей родной школы. Ведь я тоже выпускница этой школы. Лен, написано, примите, пожалуйста, библиотеку или презент. Onu to'rtag'ashdan nega Jala Savqut texnikumuna o'qishga ketdi. O'zaqi yilni o'zi tilab armiyaga ketgan Afg'onistonda tankisiga. Bik yeter ketilib, bik o'qildi, bik severi. Qizlar o'rnini chaqlabni Şolay o'qidi. Nima var bu devde? Üçüncü malay. Bir de 3 bölmelik var ki Microsoft'ta. Her mesele bölüp verirler. Bölüp alırlar. Bugün senin spaldekilerin üstüne koridor. Birisi zal, birisi tuvalet var. Bir de menajeri var. Каждый раз. Yoruldan spor. Jırlağında da yol sürttüm, jırladım. Gel kuyruğumdan bir minutta gitmeyeyim. Bir ıhtip karşı etmeli, bir nerse. Yani o şarada yok demeyeceğim, ben özüm 40 yıl magazinde işledim ağırda. Bütün işini şul bağlarım işleydirim. Sıyırında soğudurlar, belekeyden kütüler, kütüge çıkıp gitkeş, ortaların cıkmağına şokpanlar, oğul başında varsa da jığılıp kalgan. Birinde bakpayt verdiler. İşten şolay işleyler mi? Ona ağızlığı kortayt besadın dip kalganlarına da bütün işin işleyse dip kurşlar yerine. Когда человек долгое время живет, оставляет за собой, а след у них — это война в Чеченской Республике. Я вам пожелала, чтобы у вас такого больше не случилось. Еще что-то?